хайранға. Зур диңгезме, зәңгәр күкме, төшкән микән яланға. Күңелем дулкынлы хәлдә, дулкыннар кергән әллә. Ис киткеч шушы зәңгәр төс, чайкала искән җилгә. Бу җил йөрәккә үтә дә, хушым китеп таң калам. Ак кагаз каләм алам да, зәңгәр яланга барам. Аяк басарлык урын юк, чайкала зәңгәр чәчкә. Хуш исенә баш әйләнеп, күңел тулыша хискә. Резида Мөхәммәдьянованың күңел кошында осып исемле тәүге иҗат байрамының икенче өлешен башлайбыз, кадерле дуслар. Алкыштарыгызны йәлләмәгез. Сәхнәле Невсләр мәдәният һарайының Майдан йыр ансамбле. Сәхнәбезнең бүгенге хуҗабикәһе Резида Мөхәммәдьянова буш вакытларын тап ошо ансамбльдә үзе һәм йырга гашыйк кешеләр менән үткәрә. Эрбет. Резида китмәйтер зинһарысын. Сәлемдәрегезне барыгызга ишетте Майдан йыр ансамбльдә. Гөлназ, минең белүемсә, һин бу хоклангыз иҗат кешеһенең йырдарын үз репертуарыңа алганың һәм бик яратып башкараһың дип ишеттем. Ысын дип. Әйе, Фирдәт, дөрес ишеткәнсең. Һәм мин инде аларны, ул җырларны безнең тамашачыларыбыз да яратып кабул итә дип уйлыйм. Шулай итеп, кадерле достар, Гөлназ Биктимирова безгә йырдарын бүләк итә. Алкыштар.
рәхмәт, хөрмәтле дуслар. Бик матур җырлар иҗат итә безнең Резида апабыз. Мин аңа киләчәктә дә матур иҗади уңышлар телисем килә. Безнең иҗат юлыбыз тагын да озын-озак еллар бергә барыр дип ышанып калам. Һәм инде сезнең безнең күңелләргә үтеп керерлек тагын да моңлырак, тагын да матуррак җырлар иҗат итүен телим. Ә инде киләсе җыр тагын да өр-яңа табадан гына төшкән җыр Резида Мөхәммәтҗанова сүзләре, Илһам Шаймөхәмәтов көе «Искиткеч берлегәннәр». Резида апа дистәләгән җырлар һәм күпләгән шигырьләр авторы. Шулай бит. Әйткәндәй, аның 2 шигырьләр җыентыгы да дөньяга чыкты. Ә сез инде, хөрмәтле тамашачылар, аларны күргәнсездер дә инде. Шунысы да куанычлы, ул җырларга да сүзләрен үзе яза. Күңелендә барлыкка килгән музыкаль аһәңне тел чаралары белән бик уңышлы җиткерә. Моңа үрнәк итеп, Резида Мөхәммәтҗанованың шигырьләрен янә укып үтик әле. Әйдәле.
Таң сызылып атканда, сайрый былбыл бакчамда. Жан түтәлем шау чәчәк, нур сибә киләчәккә. Ничек түзеп ятасың, былбыл бәхет көйләгәч. Моңсыз бәхет, бәхетме ул, былбыл моңын сөймәгәч. Моңсыз яшьлек, яшьлекме, таңга кадәр йөрмәгәч. Былбыл кебек сайрап та, егет кызны сөймәгәч. Егет кызны сөя бел, былбыл таңда сайрар гел. Кызлар күңеле нечкә, егет шуны инде аңлый бел. Гашыктарның бәгырьләрен нидер генә өтмәгән, йөрәкләрен яралаган, саф һөюе үтмәгән. Үлмәс һөю гомергә лә гашыктар булган җирдә, каты тормыш юлдарыла һез кәртә түгел бердә. Саф һөюгә кергән сакта кемдер ләззәт туймаган, мөхәббәтен югалткандар, кайнар яшен коймаган. Кыштың халкын төндәрендә кемдер генә туңмаган, мөхәббәттән был тормышта бик йөрәктәр уңмаган. Бу сүзләрнең дәвамы итеп сәхнәбез түренә Илһам Шаймөхәмәтов белән Земфира Бикмөхәмәтованы чакырабыз. Ильяс Аллаяров көе, Резда Мөхәмәтянова һүзләре. Мәңгелек мөхәббәт.
Бик зур рәхмәт, дуслар. Хәзер инде сәхнә түренә яшьләрнең яраткан кумирын чакырасым килә. Бүгенге көндә ул үзен Рәсәй сәхнәләрендә сынап карамакчы була. Кем белә, бәлки Резида апаның җырларын Рәсәй күләмендә дә яңгыратыр. Каршылыгыз Резида Мөхәммәтҗанова шигыренә иҗат иткән җыр белән сезнең алдыгызда танылган җырчы Радик Юлъякшин. Кайтып индем авылга, язгы кисләрдә, күптән күрмәгән инем мин, дуз иптәшләрдә, дусларым әйдәгез, тагын башына, унда усак ягырга, күңел ашкына, шашып таша күңелемдә шатлык хисләре. Batlandı şu kiste, yaşlık yılları, şaşıp күңел hisinden, yürek yırlanır, dostlarım eydegir, tağın başına, onda uzak yağırga, күңел aşkına, şaşıp taşa күңелімді şatlık hisleri. How we do one more? Şaşıp taşa күңелемдә шатлык хисләре, мулы елдар сәскә канлы татлы итәре, авыл кисендә яратам дуслар хәтлелә, ел хакины шулай бер ярдәмгә бергә. Шашып таша күңелемдә шатлык хисләре, мулы елдар сәскә канлы татлы итәре, авыл кисендә яратам дуслар хәтлелә, ел хакины шулай бер ярдәмгә бергә. Зур рәхмәт Резида апайга, чөнки мине сакырганга. Оның менә беренче иҗат иткән йырдары бердән бере, менә әле генә булды. Шатлык хисләре һәм инде киләһир ул мөхәббәт, мәңгелеккә мөхәббәт дип атала. Шулай дип, ысын күңелдән кабул итегез һәм инде Резида апайга зур рәхмәт. Mükhabbetten tatlı
Радик Яхшин. Оғыла ер сылтырап та, ерланаға юл таба, туптор отылғала юлға, софьер, ашқына, саба, тудың мұйыр, түрімәут, қадірліғіңді еркем, ядылағын келгіз, яқшы. Әйді, қайырлы юлға. Зейфа Салихова хүддәрі Ризда Мұхаммедянова күйі, бүгін күмә. Рәхмәт. Сәхнәлә Башкортстанның атқаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Лилия Рәсүлова. Резида Мөхәммәтьянова көйі. Миңлегөл Хисамова хүддәренә Куан исемле йыр хәтеңесен. Әйдәгез, куанышып, шатланып, булдырайык шу кистә. Хоп!
Oyыңды күреп елмайып күлүне мәрхәмәтле язмышыңда сеңгелдә көләвенә атлы булгандан яларың дөрләп ятқан садаң кауын бетмәк эшләреңә булмагала булсаң кауын бетмәк эшләреңә булмагала булсаң Кауан килгән дусларыңдан ихлас йөҙҙәрен күреп, ҡояш нуры һискәмәмә, яйғыр юлында йөрөп. Аҡлы булғандан яларың, дөрләп ятҡан садаң, ҡауын бөтмәҫ эштәреңә, булмаһа булсаң, ҡауын бөтмәҫ эштәреңә, булмаһа булсаң. Аҡлы булғандан яларың, дөрләп ятҡан садаң, ҡауын бөтмәҫ эштәреңә, булмаһа булсаң, ҡауын бөтмәҫ эштәреңә, булмаһа булсаң. Кауын бөтмәҫ эштәреңә, булмаһа булсаң. Кауын бөтмәҫ эштәреңә, булмаһа булсаң. Эй, туғаным, һинең өсөн шатлана күңелдәрем. Лилия Расулева. Хөрмәтле дуслар, әйдәгез әле күңел кышында очып, яна бер күңелле моңнарда үткән яшьлекне искә төшереп, моңга күмелеп алыйк әле. Каршылыгы сәхнәбез түрендә танылган җырчыбыз, моңлы сандугачыбыз Зилә Шәйхова. Чәчәккә тулы ялан, нигәдер ошый балан. Чәчәгенең атыжлары гүя яшьлегем язлары, күңелкәем сездә һаман. Яшьлегем син кайда китеп әйтче югалдым. Яшьлек сиңа җырым белән күрше югалдым. Яшьлегем син кайда китеп әйтче югалдым. Яшьлек сиңа җырым белән күрше югалдым. Җимешләргә бай урман, нигәдер ошый балан. Җимешенең ашылыгын, яшьлегемнең яктылыгын җырларымда язам һаман. Яшьлегем син кайда китеп әйтче югалдым. Яшьлек сиңа җырым белән күрше югалдым. Яшьлегем син кайда китеп әйтче югалдым. Яшьлек сиңа җырым белән күрше югалдым. Карларга тулы ялан, җимешле һаман балан. Бозланганда җимешләре үткән яшьлек гомеркәем, көйләремә салам кабат. Яшьлегем син кайда китеп әйтче югалдым. Яшьлек сиңа җырым белән күрше югалдым. Яшьлегем син кайда китеп әйтче югалдым. Яшьлек сиңа
жырым белән күрше юлалдым. Яшелек сиңа, жырым белән күрше юлалдым. Яшелек сиңа, жырым белән күрше юлалдым. Рәхмәт, зур рәхмәт. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Резида Мөхәммәтҗановага зур рәхмәтләремне әйтәсем килә. Мине чакырганы өчен, шундый матур җырлары өчен. Аңарга саулык, сәламәтлекләр телибез, иҗади уңышлар. Тагы да Резида матур җырлар язырга насип итсен Аллаһы Тәгалә. Резида Мөхәммәтҗанова көйе һәм сүзләре бәхет. Бәхет кошым якын сизәм, тик нигә килми һаман. Бәхет кошым якын сизәм, тик нигә килми һаман. Иңемә кун күп көттөрмә, иңемә кун күп көттөрмә, арыдым көтеп тамам. Арыдым көтеп тамам. Иңемә кун күп көттөрмә, иңемә кун күп көттөрмә, арыдым көтеп тамам. Арыдым көтеп тамам. Бәхет, шатлык, өмет итеп яши һәр кеше шулай. Бәхет, шатлык, өмет итеп яши һәр кеше шулай. Киләчәктән назлар көтеп, киләчәктән назлар көтеп, үзенә бәхет юрый, үзенә бәхет юрый. Бәхет көтеп шын бәхетене югалтмыйбызмы шулай. Бәхет көтеп шын бәхетене югалтмыйбызмы шулай. Кинәт очып килде нидер, кинәт очып килде нидер, бәхетен кышып угай, бәхетен кышып угай. Кинәт очып килде нидер, кинәт очып килде нидер, бәхетен кышып угай, бәхетен кышып угай, бәхетен кышып угай, бәхетен кышып угай. Зилә Шайхова. Зилә Шәйхова. Резида Мөхәммәтҗанова үзе әйтүенчә тормыштың әсеһен дә, сөсеһен дә, шатлыктарын да буйтым татыган кеше. Ләкин ул көчле кеше булып, тормыштың барлык хикәлтәләрен лаеклы үтә белә. Чөнки ул дөньяга, кешеләргә гашыйк. Фани дөньяның тик ыңгай яктарын гына күрә белә. Бәлки шугалар да уның күңел дөньяһы моңга тула. Карашыңдан кояш калка, күңелеңдә ни ята? Нигә икән шул йөрәгең йөрәгемне уята? Миңа атамы чәчәкләр, миңамы кояш калка? Карашыңдагы кояшның нуры җаныма алка? Сәхнә түрендә алһу таңдай атып килә исемле йыр менән әйткәндәй уның һүзләре килә Резида Мөхәммәтҗанова иҗатыннан. Сәхнә түрендә Башкортстандың аткыланган артисткаһы Алһу Бәхтиева. Azlar bulab түгелерге Әдіріңме хистеріме
yandırhın onu dime, yanlıştırma hüyü hisim. Al haltanda yatıp gile, atın eyde atın dime. Yaş balkay ömrümde, bal көңелім әдір кеуек, gülsüz kege, көмелерге, yüreğimдің надысқыны, yandırhın oluna time, yanlıştırma hüyü hisim. Al haltanda yatıp gile, atın eyde atın dime. Atau tezke, havdar hibem gitmehender, kümelhender alha tezke. Yüreğimden nadısqını, yandırhın olunu dime, yanlıştırma hüyü hisim. Al haltanda yatıp gile, atın eyde atın dime. Yanlıştırma hüyü hisim. Al haltanda yatıp gile, atın eyde atın dime, atın eyde atın dime. Mühabbet şişmehin, yatlığı besehin, havdarın bir tatıp karahan. Dert taşabığında, tılsımlı havında, gayret bir kız var görühen. Yaşarhin hüyülüp, durmuştan hüyünüp, o sargay bulup dar yürürhen. Mühabbet giserip verirhen, mühabbet şişme sereyim. Mühabbet küseyir, küs duvar bir seyir, şişmege yerinin tirelihe. Kuvvetlep yeberir, yüzerdi siberler, mühabbet kisere birirhen. Yaşarhın hüyülüp, durmuştan hüyünüp, usurday bulup dar yürürhen. Mühabbet kisere birirhen, mühabbet şişme serehi. Dostlarını alıp, sihri kiste kalıp, tevkat mühabbette yanırhan. Nurlanır yedinde hin birden birine, heyil kudeminen bağırhan. Yaşarhın hüyülüp, durmuştan hüyünüp, usurday bulup da yürürhen. Mühabbet kizlere verirhen, mühabbet şişme serehi. Mühabbet kizlere verirhen, mühabbet şişme serehi.
кына ташлар инем, гомер алган маңлай хырдарын. Миннән торга гомер дигәндәрен үтер инем ихлас елмаеп. Нигә яшәнем һоң? Нидер кылдым? Раудырга тулган маңлаем. Юйылыр да инде бар хырдарым. Һәр таңымда килһәң елмаеп. Шушы диклем матур җырлар иҗат иткәннән соң да ышаныч белән әйтергә була. Киләчәк таңнарыгыз һәр вакыт елмаеп атыр. Тормышта сезгә елмаеп багыр. Ни өчен дигәндә сез тормышка, кешеләргә, матурлыкка, сәхнәгә, гаиләгезгә, балаларыгызга, иҗатка гашыйк кеше. Һәм сәхнә түре сезнең өчен каршы алыгыз һәм алкышларыгызны жәлләмәгез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Бүгенге сәхнәнең күрке хуҗабикәсе Резида Мөхәммәтҗанова. Китер идем ерак-ерак, ал язмыш таңнарына. Яралы күбәләк булып, ышам гел яннарыңда. Яшәвемнең Хәсрәт сагышларымда, яралы күбәләк булдым синең язмышларыңда. Яшәвемнең ямем икән хәсрәт сагышларымда, яралы күбәләк булдым синең язмышларыңда. Энҗе бөртек Туган апам. Әлі жүфеттім. Бик матур теләкләр теләнде. Шуңарга кушылабыз. Минең бер генә теләгем бар. Мына шушы иҗади хезмәтеңнең җимеше кызарып пешсен. Бәхет кушыңның канатлары бер кайчан да талынмасын.
Мәді. Siz meni şaqqına qofu itirsiz, men qoşuyum. Естер тулды ризық білен, борысы да қойты бүген. Жиді бола жая табан, әнкей отыр өзем. Жиді язмаш, сәрлі сағаш, нұрлы құяш, тұп-тұлай. Елмаялар, бұйығалар, жиылсалар, бірге шулай. Вираж büyüler ансамблі жетекшісі Әлфия Саттарова. Нұрға толды үйнің іші, шотлық бүркен кәй көзі. Жидесінде мазлап сүйен, нешек болдым бізге төзім. Жиді язмаш, сәрлі сағаш, нұрлы қияш, топ-толай. Елмаялар, бұйығалар, жиылсалар, бірге шулай. Жиді жеңіш таплашы, бізде өстік бұлдақшыдан. Бірше яңғыр, бірше бұран, дауылдан соң құяшыға. Жиді язмаш, сәрлі сағаш, нұрлы құяш, топ-толай. Елмаялар, бұйығалар, жиылсалар, бірге шулай. Жайғыршыға өмір төсі, жайғырныңда жиді төсі. Көклер яқты нұрлы балташ, әнкей сенің көңіл төсі. Жиді язмаш, сәрлі сағаш, нұрлы құяш, топ-толай. Елмаялар, бұйығалар, жиылсалар, бірге шулай. Жиді язмаш, сәрлі сағаш, нұрлы құяш, топ-толай. Елмаялар, бұйығалар, жиылсалар, бірге шулай. Елмаялар, бұйығалар, жиылсалар, бірге шулай. Жиылсалар, бірге шулай. Автор башқарушы Резида Мұхамеджанова. Рахмет барығызға да, рахмет тамашашыларым. Рахмет, келгенсіз. Рахмет сізге. Резида Мұхамедянова һәм оның ижадташ достары. Қадірлі достар, біз һеҙҙең менән бергә мөғжизәгә шаһит булдык. Резида Мұхамедянова бүгін олы сәхнәләрдә үҙен донъяға танытты. Һәм һеҙҙең ихлас алҡыштарығыҙға лайыҡ булды. Ул һеҙҙең алҡыштарығыҙға ысын мәғәнәһендә лайыҡлы кеше. Резида Мұхамедянова, бұл исемде хәтердә ҡалдырығыҙ. Киләһе ижад кисәһендә артисттар тағыла күберәк, йырҙар тағыла яңыраҡ булырҙар. Hürmetli dostlar, bizning инде ижад тамашабыз шушының белән ахырына да якынлашты. Бүгенге концертыбызны алып бардылар. Өфө Нур Татар дәүләт драма театры актрисаһы Гөлназ Биктимерова,
һәм Башкортстанның халык артисты Фирдәт Галиев. Сәхнәбезнең күрке хужабикәһе кем? Тап шулай. Алкышларыгызды йәлләмәгез. Рәхмәт килүегезгә, йылы йөзләрегезгә, ихлас алкышларыгызга. Резида Мөхәммәтьянова. Киләһе очрашуларга тиклем. Сау булыгыз.